Гыйлем нигезендә эшләнгән эшләрдә, гыйлем нигезендә әйтелгән сүзләрдә генә бәрәкәт һәм хәерле нәтиҗә була дип искәртте Күкмарада узган 5-нче мәскәрә укуларында катнашучылар. Фәнни-гамәли конференция нәтиҗәләре белән җомга сәхифәсендә хезмәттәшем Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әссәләму алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Күкмара мөхтәсибәтендә Россия күләмендә 5-нче мәшкәрә укулары узды. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңайыннан Татарстанның Күкмара мөхтәсибәте тарафыннан үткәрелде. Җыен башланганчы дини-мәдәни мирас белән таныштыру сәфәрләре оештырылды. 2016 елда инде мөфтиебез Камил хәзрәт инде кабер ташларын барлау елы дип игълан итте. Һәм инде без районыбызда 190 кабер ташын реставрацияләдек. Менә күреп торасыз, безнең үзебездә 35 кабер ташы. Без дә инде ел сайын шулай грунтовкалар карап торабыз, буяп торабыз, чистартып торабыз. Чөнки безнең зиратыбызда бик күп галимнәребез һәм инде шу мәчетебезне салган Габдулла Үтәмешевнең кабере дә монда. Бу зиратта шулай ук Мәрҗәни һәм Баруди нәселе белән бәйле күренекле шәхесләр дә җирләнгән. Мәшкәрә тарихы 1678 елдан ук билгеле. 1791-1793 елларда биредә беренче гильдия сәүдәгәре Габдулла Үтәмешев акчасына таш мәчет салына. Бүген ул Екатерина II указынан соң салынган Татарстанда иң борынгы таш мәчетләрнең санына кертелә. 2005 елдан бирле без шушы мәчетне төзекләндерәбез һәм инде 12 миллионлык бездә эшләнде. Һәм инде узган ел Аллаһ рәхмәте белән мөфтиебез Камил хәзрәт президентыбызга мөрәҗәгать итеп, президентыбыз инде 2 елда шу мәчетебезне төзекләндерүгә инде указ бирде. Әлеге мәчетнең төзекләндерү эшен алып бару өчен бергәләп саклык акциясе кысаларында акча җыюда оештырылды. Яңарту башланып киткәннән бирле мәчетнең диварлары һәм идәннәре ныгытылган. Мәгълүм булганча, Мәшкәрә Күкмара районының данлыклы авылы. Революциягә кадәр ул Россиядә иң зур мөселман мәгарифе учакларының берсе булган. Мәшкәрә укуларына туры китереп тагын бер мәгърифәт учагы кабынды. Күкмара шәһәренең Туеш микрорайонындагы мәчет каршында тантаналы рәвештә Һидаят рухи тәрбия үзәге ачылды. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаха илляллаһу Аллаһу акбар. Һидаят үзәгендә мәктәпкәчә яшьтәге һәм 1-нче сыйныфтан алып 4-нче сыйныфка кадәр бер юлы якынча 45 бала шөгыльләнә ала. Мөгаллимнәр сабыйларга әдәп-әхлак дәресләре, дин нигезләре, гарәп әлифбасын укыта, өстәмә рәвештә инглиз теле, мәктәпкә әзерлек дәресләре, мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен махсус дәресләр укыту каралган дип белдерде оештыручылар. Менә бу центр инде минем уйлыйм беренчесе генә булмас. Инде безнең менә калган авыллардагы, җирлекләрдә бу центрларны үзләрендә булдырырга тырышачаклар. Чөнки бу бик кирәкле дип саныйм. Безнең киләчәк буыныбызга һәм безнең шушы динне саклап калу өчен бик зур йогынты ясаячак. Җыенга килүчеләр мәктәп-интернаты музее эшчәнлегендә карады. Күкмара кунаклары, җирле халык, кул эшләре осталары, имамнар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән дә аралашты. Өйләдән соң конференциянең пленар утырышы узды. Быел Мәшкәрә укулары Мәшкәрә авылы тарих һәм яңарыш проблемалары дигән темага багышланды. Безнең бит тарихыбыз бар, үткәннәребез бар, туган телебез бар, менә динебез. Bundan 1100 yıllık biz şu yol bile yaşadık. Şunu bit mene bizden son emanet edip yaşlarga balalarımızga topşırmak gerek. Eğer balalar bizden onu kabul etmese, devam etmese, milletimizde, dinimizde, tilimizde yokka çıkacak. Şuna göre ben bugün getirmene bik mühim deyip sanıyorum. Фәнни җыенда Татарстан һәм тирә күрше төбәкләрдән килгән дин әһелләре, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, татар дин гыйлеме фикере үсеше белән кызыксынучы шәхесләр, каләм ияләре, хәйриячеләр катнашты. Җыен нәтиҗәләре буенча резолюция кабул ителде. Аның бер бурычы итеп Мәшкәрә мәдрәсәсе һәм мәчете турында документаль фильм эшләү билгеләнде. Ел сайын Мәшкәрә укуларын уздыру татар рухи мирасын өйрәнүгә һәм саклауга зур өлеш кертә. Киләчәктә дә әлеге игелекле эш дәвам итсен дип, бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.